MTV. Salam molaylar ham qizlar ham sizning ati anilaringiz. Har bir biz turmushda o'zine maqsad, planlar qo'yib, yashaw davrida shularni turmushga oshirishga tirishib. Ko'plar kelishir, eng birinchi xiyol u o'sib nindida bo'lsa, shab hunar egasi bo'lu. Ko'p etib oqsha ishlaw, tika mashinada jildiru. Artistlar bolashaqda kim bo'lirga xiyollangan ekan? Aydagiz bu haqda o'zlaridan so'rang. Sizning ekranlarda populyar jurlarni bir baylamga yig'an muzikalik qo'yma hit paradi shturmul vazifasin men Ayvaz Sadirov boshqararman. Qo'zg'aldik. 15-bosqichda Alsu Azat Fazlıyevlar. Azatning uy xiyallari sahna estrada terasidan yiroq ketmagan. Konfit yaratuvchi Alsu konfit qog'ozlarida yozilgan Zarya konditer fabrikasi xo'jasi bo'lam deb yonib yurgan. Konfit direktori bo'lgach, ati-yenilarga ko'p etib tam-tum topshirarman deb o'ylagan ol. Baksan kuchtanashni boshqa usul bilan da toshib ola ekan bit. Aytik, jirchi karyerasini soylaysan, o'zing kibik jirchi yigitga kuyovga chiqasan, duet bo'larak konsertlar qo'ya boshlaysan, ham gonorarga ko'p etib konfit olasan. Bitti ketdi. Vassalam. Yaşım var senin yaşın. Menga bu sözlerin kolbaklanır. Üzülüp seni yaratamam. Böylerde bulmaz kaderlere, senden başka bulmam hayırlere. Senin için benim sevgilerim. Senin için yanıp yürülerim. Singing out, benim senin eşin. Yaşım var senin yaşın. Şulayda işit yüreğimde silahına bergen sözlerimini. Senin için benim sevgilerim. Senin için yanıp yürülerim. Singing out, benim senin eşin. Yaşım var senin eşin. Senin için benim sevgilerim. Senin için yanıp yürülerim. Singing out, benim senin eşin. Yaşım var senin eşin. Singing out, benim senin eşin. Yaşım var senin eşin.
14-нче урында ашыгып юлларга чыкканда дип җырлаучы Айгөл Рәхимованы кайсыгыз ак халаттан күз алдына китереп караганы бар? Бәлки сезнең юктыр, ә менә Айгөл бала чакта нәкъ менә медицина өлкәсе белгече булырга теләгән. Бу тик торганнан түгел әлбәттә, җырчының әнисе табиб. Әмма әнисе аны бөтенләй икенче өлкәдә күрергә теләп, Айгөлне хореография түгәрәгенә яздыра. Җыр белән мавыгу шушыннан башлана да инде. Ә нәтиҗәсен үзегез беләсез. Җыр яздыру, зур сәхнә, клиплар һәм сез, ягъни тамашачы. Йолдызлар көнләшер төннәрдә, юлыңда ут булып янармын. Теләгән кадерле яшәргә, мин эзләп дәвалар табармын. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын. Болай да яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласың. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын. Болай да яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласың. Сагышлар тиз баса сыгылсаң, икәүләп читләшеп узарбыз. Ялгышып абынып егылсак, булышып кулларны сузарбыз. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын. Болай да яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласың. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын. Болай да яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласың. Уйласак барысы җитәрлек, кайгылар буталып йөрмәсен. Бергәләп яшәү зур бәхет, өстәлдә шәмдәләр сүнмәсен. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын. Болай да яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласың. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын. Болай да яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласың. Болай да яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласың. Музыкаль кайма хит парады дәвам итә. Без 13-нче позициягә күчәбез. Әлеге пунктны бүген гадәти булмаган һөнәр, жвачка һәм шоколад кибете директоры булырга хыялланган Иркә яулар. Әйе, Иркә нәкъ менә шушы теләк белән янып йөргән. Күргәнегезчә, артист булу теләге барбер үзенекен иткән. Ә нәрсә? Шоколад һәм жвачкалар белән сыйлану ул теләсә кайчан башкарыла ала торган гамәл. Ә менә җырлау барбер шәбрәк. Күп сөйләп тормыйча, Иркәне җырлатыйк. Балачагымы гөрләп үтте, кыр күле буйларында. Сабый чагымы туган ягым, иң татлы уйларымда. Сабый чагымы туган ягым, иң татлы уйларымда.
12-нче позицияда урын алучы Гүзәл Әхмәтова 2 яшьтә үк сәхнәгә чыккан булганга, артист булачакмын дигән ныклы фикердә булган. Җырчы булмаса, аннан шәп биюче дә чыгар иде. Чөнки җырлау белән бер рәттән ул халык биюләре дә башкарган. Ә менә аның белән дуэт башкарган Илшат Яппаров әтисе кебек шофер булырга теләп, көннәр буе аның белән машинада утырып йөрергә яраткан. Тик әнисе генә аңа: "Нинди шофер синнән? Син артист булачаксың" дип әйткән. Кичкенә Илшатның әтисе шофер, әнисе җырчы итеп күрергә теләп, шул көнне үзара бәхәсләшкәннәр. Ә бәхәстә кем җиңеп чыкканын, нәтиҗәсен үзегез дә беләсез. Kızara ufuktan koyaş çığa tügelme, Yüzüm kitip qarap duran önüme düşünme. Син шул кояш нурыдай, бозын өреттең күңелемнең. Синең өчен тик сиңа гына кайнар хисе йөрәгемнең. Язмышым юлында, бәхеткә юлы ачык, Ал чәчәкләре тотып, бәгырем каршым ачык. Типсен әле дөп йөрәк, Йөрәккә сөю кирәк, Эзләп сөям дип, әйтәле ирекәм тизрәк. Типсен әле дөп йөрәк, Йөрәккә сөю кирәк, Эзләп сөям дип, әйтәле ирекәм тизрәк. Моңагылса йөрәктән сөю яши аңарга. Туганбыз икән дөньяга, курыкмыйк сөеп янарга. Алина Даутова театр артистларына карап үзидә спектакль уйнау теләге белән янган. Хәтта әби, бабай образына кирип, алар булып киенеп, алар кебек сөйләшергә дә өйрәнгән. Әллә аңа әлеге рольләрне бирүче булмаган, әллә башка сәбәп, Даутова актер булып китмәгән. Шулай да Алина борчылма, актерлык осталыгыңны балаларга әкият укыганда, яисә ашка тузны күбрәк салып җибәргәндә кулланырга була. Тапкыр гафу үтенәм, синнән яраткан кешем. Яшьлек юләрлеге белән сине югалткан өчен. Гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым. Юлларымда киртә булды сиңа биргән антылар. Сөюдерләп янган жанда, яңа хисләр тисүнде. Башка ярата алмадым, бәхеткә юл эзләде. Гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым. Юлларымда киртә булды сиңа биргән антыларым. Гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым. Юлларымда киртә булды сиңа биргән антыларым. Чираттагы башкаручы үзенең хыяллары белән дә, аларның тормышка ашуы белән дә бик бәхетле. Рамил Әйметдинов кичкенәдән пешекче яки рәссам буларга хыялланган. Хыяллануы юкка түгел. Ул бик яшьли
тәмле итеп әзерләп һәм оста итеп рәсем ясап шаккаттыра торган булган. Бала чактан җырлаганга музыка өлкәсендә дә үз урынын булдырырга теләгән Рамил. Һәм менә хыялым шыңга ашты ди ул. Кунак килгәндә аларны тәмле ризыклар белән сыйлап, портретлар яза һәм әлбәттә җырлый. Соңгы пунктка тукталып, микрофонны Рамилнең үзенә тапшырабыз һәм беренче унлыкны ачып җибәрәбез. Мәхәббәтемне таптым, мәхәббәтемне таптым, ярты дөньяны гиздем, аякларымны сизмим мин, яратканымны таптым, кайда басканымны сизмим, үз бәхетемне таптым. Кил, кил минем җаным, кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным. Кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным. Кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным. Кил, кил бәгыркәем. Була! Гомер буе эзләдем, гомер буе эзләдем, эзләдем, эзләп таптым. Күзләремә бер карауда кабыздың сөю хисең, күзләреңә карадым да дәртләтең сөю хисең. Кил, кил минем җаным, кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным. Кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным. Кил, кил бәгыркәем, кил, кил минем җаным. Кил, кил бәгыркәем. Кемдер сатучы, кемдер тәрбияче булырга хыялланган, ә менә сәхнәдә 40 елдан артык басып торучы Хәмдүн апа бала чакта хыялланырга вакыт булмады, эш күп иде дип елмая. Шуңа да карамастан, аның күңелендә җырчы булу дигән кичкенә генә бер шатлык яшәгән. Мәгълүм булганча ышкын ялкынга әверелеп, әлдә булса дөрли, учак дөрләсен, ә без легендабызны җырлатып алыйк. 9нчы урын. Басып сайрар ішін қышлар сайлаган мұндал көйрек. Сынауларда сынмас үшін игін қойыр дұс керек. Сірші чарлық аянырлық жанышлы дұс керек. Бұл дүнияда ешер үшін барқа терер дұс керек. Үздірін біле сайрап тұра ал керекті ұшыларым, ұшылар кебек жырлап қынай бірге ешігәлі дұсларым. Қанатқағы ұшмағаны бұлай екен құшларым, туғаннардан яқынырақ бұлай екен дұсларым. Сіздер жылай менің үшін тек яқынсыз дұсларым, жандарымнан артық көрем емес сізге дұсларым. Үздірін біле сайрап тұра қал теректі ұшыларым, ұшылар кебек жырлап қынай бірге ешігәлі дұсларым. Сигезенче позицияда без бер дуэтны тыңлап алырбыз. Биредә Азалия һәм Урал Рашитовлар. Урал Рашитов бала чакта хәрби булырга хыялланган. Тик менә сәламәтлеге бераз гына начарланып китү сәбәпле әлеге хыял шыңга ашмаган. Шулай ук ул рәссам була да алган булыр иде. Чөнки җырчы менә дигән итеп рәсем ясый икән. Бергәләбезчә ул көйләр яза, җырлый, хәзер җырларны алар бергәләп башкаралар. Бүген дә хит-парадта Рашитовлар парлап "Сандугачым" дип җырларлар. Ә без аларга иң урта позицияны бирәбез.
Алга таба атлыйбыз һәм 7нче баскыч хуҗасы Эльмира Сөләйманова тукталабыз. Эльмира бала чагында тәрбияче булу теләге белән янып йөргән. Хәтта үзен шушы өлкә белгеч кебек хис итеп, бергә уйнаучы иптәшләренә киңәшләр биреп, вакыты белән кисәтүләр дә ясый торган булган. Күрәсең, тегеләрнең моңа ачуы чыгып, кара янып эшләреннән тәрбияче генә була күрмәсен дип теләгәннәрдер. Эльмираның теләге чынга ашмаса да, дусларыныкы кабул булган булып чыга. Рәхмәт йөзеннән Сөләйманова аларга багышлап җыр яздырган. Тыңлыйбыз. Каршы чыгып атын бәйләр достың булсын дигәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Күңел түрләремдә урын дусларыма. Битсез ян биреп торучы минем тормышларыма. Битсез ян биреп торучы минем тормышларыма. Bir iski dus yüz yananı almaştırmaz diler bit. Kirdiyseler utka kirem sınalgan dostlarım bit. Kirdiyseler utka kirem sınalgan dostlarım bit. Küngel türlerimde uğranı dostlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Sever idim dostlar şeşegillerini. Jırlab ötik birge ötik gülge tingömürlerini. Jırlab ötik birge ötik gülge tingömürlerini. Küngel türlerimde urun dostlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Karşı çıgıp atın beyler dostun bulsun digenler. Bar dostlarım sizning bilen birge kişken kürgenler. Bar dostlarım sizning bilen birge kişken kürgenler. Küngel türlerimde urun dostlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Türlerimde uğranı dostlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Bitsiz yen birip duruşu minim tırmışlarıma. Birinci beşlikкә якынлашып киләбез. 6нчы баскычта урын алучы иптәш Илгәрәй. Әлеге җырчы кем булырга гына хыялланмаган. Шофер да, космонавт та, летчик та, шулай ук артист булам дип кулына тарак тотып көзге каршына басып җырлап та йөргән. Менә шушы вакытта фәрештәләр амин дип куйган булгандыр. Җырчы булдым дип көлә Илгәрәй үзе. Иң мөһиме хыялланудан туктамаска кирәк. Ул чынга ашачак ди җырчы. Менә хәзер үк хыялланып карагыз әле. Ә без җырын тыңлыйк. Күңелемә күңелең сүреле. Йөрмә минем артта. Тиздән мин өйләнәм. Үзелгән көндә дә өмөтең үзелгән көндә дә онытма дөньяда мине барын. Мин сине яталарга калдырмам. Üzülüp olmasa yolları. Моторым, Әу, теге кыз кем иде ул? борчылма җаным. Мин сине беркемгә алмаштырмам. Сине мине яталардан көнләмә.
Көнләүдән тулган зар түгел. Син минем өчен бит бер генә. Ятларга бирерлек яр түгел. Үмитең үзелгән көндә дә unutma dünyada mini varım. Min seni yatlarga kaldırmam. Üzülüp kalmasa yollarım. Артист булырга телим дип янып йөреп тирәкләре тормышка ашкан җырчылар шактый. Шул ук исемлектән булган Эльмира Калимуллина бүгенге топның беренче бишлеген ачып җибәрә. Мин сине Ходайдан сорадым дип җырлаучы Эльмираның нәрсә соравын чамалыйсыздыр. Сораган теләге кабул булган. Нәтиҗәдә ул җырчы. Нәтиҗәдә ул хит-парадта. Позиция номеры җырның исеме билгеле, сүзне аңа тапшырыйк. Tiksine gözledim dağlarda, özledim tabuğa yuradım. Tanabız, canımız bir biter, min seni Xudaydan soradım. Bir seni tabası yollarda, yazmışım ben kafasına da. Sanmadım bara tek yalvarıp, köklerden min seni sıradım. Tiksine özledim tiksine, gözlerim buldu gel yollarda. Sen kökler jibergen bakıdım, мәңгі қал yanımda yo'qolma. Tiksine ko'zladim tonglarda, izladim tabuğa yuradim. Dağımız, canımız bir biten, min seni Xudaydan soradım. 12 апрель датасы Айрат Сафин өчен киләчәктә һөнәри бәйрәмгә әверелергә мөмкин. Чөнки Айрат бала чактан ук космонавт булырга хыялланган. Әмма аның теләге Айга түгел, ә Марс планетасына очу була. Үсә төшкәч егет моның хыял гына булып калачагын аңлый. Шулай да аның бу хыялы әле дә булса яши икән. Киләчәктә акча туплап, барыбер галәмгә очарга җыена Айрат. Очарга гына түгел, ә очкан клип төшереп кайтырга планлаштыра ул. Тик бу әлегә аның киләчәк планнары гына. Айрат әлегә безнең белән җирдә яши һәм клипларны да биредә төшерә. Төнлә төшерә. Кайыннар ай хаяк икән, сөю белән тулы чак икән. Кайыннардан якты мылтама. Бу бит бәхетеңне, эзләп бәхетеңне. Юк йоклама егет, йоклама. Bu bit bәхетеңне, эзләп бәхетеңне. Юк йоклама егет, йоклама. Егет яна кызга күз атып, сандугачлар йөри йозатып. Йолдызлардан әнә
kızga көз атып, сандуғаштар yere ызатып, yıldızlardan erişi sibeler. Kavuşalar paralar, kavuşalar yarlar. Yok bağırım, yok bir silgene. Әйтегез әле, Ландыш Нигъмаҗановадан нинди һөнәр иясе чыгар иде? Баш ватып азапланмагыз, барбыр белә алмыйсыз. Кичкенә чагында Ландыш үскәч тракторист булачакмын дип хыялланып йөри торган булган. Вакыт уза торып, кызның хыяллары бүтәнрәк юнәлеш ала. Нәтиҗәдә ул җырчы булып китә. Ниндирәк тракторист чыгар иде, анысы билгесез. Әмма нинди җырчы икәнлеген барыбыз да беләбез. Иң югары баскычтан нибары 2 елга калышып, бүген ул 3нче позициядә җырлаячак. İnde yaratуың керек түгел. Юк инде ялган кебек бүтән сүзең. Юк инде бие бәрли күңеле камап, нигә ялгыштың? Юк инде яратуың керек түгел. Юк инде ялган кебек бүтән сүзең. Юк инде бие бәрли күңеле камап, сине сагынып. Күзләрең, синең күзләреңдә, сүзләрең шаһит хисләремә. Хыялым тик сине ярату, иде бит. Уйларымда син идеңгә, күңелемнең түрен биләдең. Бар дөньямның ямен алдыңда югалдың. Юк инде яратуың керек түгел. Юк инде ялган кебек бүтән сүзең. Юк инде бие бәрли күңеле камап, нигә ялгыштың? Юк инде яратуың керек түгел. Юк инде ялган кебек бүтән сүзең. Юк инде бие бәрли күңеле камап, сине сагынып. Музыкаль кайма хит парадының 2нче баскычында Булат Нигъматуллинны җырладык. Булат ихтисатчы булса да, университетта укыган вакытта сәхнә аны үзенә тарткан. 14 яшьләренә кадәр ул гомумән беркем булырга да хыялланмаган. Бүгенге көндә аның җырлары бик күп. Күптән түгел генә ул үзенең сольный концертын уздырды. Кыскасы, иҗат дәвам итә. Шул иҗат җимешләренең берсен хәзер үк сезгә тәкъдим итәрбез. Игътибар экранга. Ака гомерләр, ага су кебек, үтә яшьлегем, җилкәннәр җигеп, соңлап булса да кайтасы иде, үткәнне булмый кайтарып инде. Йөгерә елларым, борылып карадым күзен яфрак. Yazda kaman uylarım. Yegire yıllarım. Kırılıp karadım tüzün yaprak. Kıyılsa da yazda kaman uylarım. Үттім мен бірде, өткен ғұмырға, түрлісін туры келді көрерге. Сағыш қапласа, аяз көгімні, шатлық йылмайып, ашты көңілі. Йөгерә йылларым, борылып қарадым күзін яфрак. Yazda kaman
Беренче урын хуҗасы шәшкә бала чактан аяк очларына басып йөри торган булган. Сәбәбе балерина булу теләге. Шулай ук балалар бакчасында җыр дәресендә тәрбияченең пианинода уйнаганын күреп, пианист булырга да хыялланган ул. Үсә төшкәч, кичкенәдән җырлап үскәнлектән аның уйлары туп-туры җыр өлкәсенә юнәлә. Һәм кыз шушы юлны сайлый да. Бу юлның кая алып барганы инде безгә мәгълүм. Ул да булса, музыкаль кайма хит парадының иң югары позициясе. Һәм биредә урын алган җырны без хәзер үк тыңлап алырбыз. Матур дөнья, сихри дөнья, янда дуслар, туганнар, күктә кояш, җирдә чәчәк. Матур бит, матур дөньялар, дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Гадилектә, матурлыкта, туганлыкта безнең көч. Сез дөньяны бизәүчеләр, без дөньяны гизүчеләр. Дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Дөнья матур, сезнең белән. Дөнья матур, безнең белән. Кем булып эшләүең түгел, канәгать булып эшләүең мөһим ди психологлар. Һәр җырчы үз позициясын алды. Һәрберсе канәгать. Таралышырга вакыт. Сез музыкаль кайма хит парадын карадыгыз. Мин Айваз Садыров булдым. Сезнең белән сау булашам. Пока.